Hayırlı gün muhterem televizyon karşılar. Bugünkü cümle ertesinde sizin bilen efirde men Nazım Səfərov bulurman. May ayında ətigelere gitip etsek 1 mayda yazıcı, prozaik, publisist, Tataristan'ın atqazanğa medeniyet hizmetkeri Tevfik Ramazanov Eydige isen bulsa 80 yaş tuğan bulur idi. Bundan 20 yıllık arabızdan ketken kalem iyesin bugün de hatırlayız, iske alabız, edebi hem dokumental eserlerin kayta bastırabız, okuyubuz. Bu ne için şulay? Edipnin ömrü nerseler bilen ülçene. Tevfik Eydi nindi kişiydi. Әлеге һәм башка сорауларга җавапны без бүген Татарстанның халык шагыйре, күренекле дәүләт һәм сәясәт эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Разил Исмагил улы Вәлиев белән бергәләбездәрбез. Хәерле көн, Разил абый. Исәмез, хәерле көн. Вакыт тауып студия килү өчен бик зур рәхмәт. Сез бит инде Тәүфик әфәнде белән, Тәүфик абый белән әйтәбез, инде татарча әйтеп әйтсәк, ингейн торып, теге трафик буенча әйтсәк, редакциядә бергә әвәрә килеп эшләгән кеше. Менә тамашачыларга, бүгенге тамашачыларның исләренә чыгып китсәгез, нинди кеше иде ул, Тәүфик абый? Bu сорау бик катлаулы сорау. Бер караганда гади дә һәм катлаулы. Чөнки Тәүфик Айди нинди кеше дигәч, аңа җавап бирер өчен бик күп даирәләрне кылаштырга туры киләчәк. Чөнки ул чыннан да кеше буларак, шәхес буларак бик тә кызыклы шәхес. Үзенчәлекле, бай биографияле шәхес. Ул бит Татарстанда гына түгел, ул Мәскәү өлкәсендә туып үсеп, Омскилар өлкәләрендә яшәп, яңа Татарстанга кайтып, аннан соң Мәскәүдә укып, чит илләрдә йөргән. Гомумән аның биографиясе бик тә бай, бик тә кызык. Әдип буларак аның инде ижатын төрле төркемләргә бүләргә була. Ул романнар, повестьлар авторы, хикәяләр авторы, публицистик әсәрләр авторы һәм аның иң кызыклы ижатындагы чоры ул юл язмалары дип әйтәләр. Аяз Гыйлаҗев та әйтә моны, башка әдипләребез дә әйтә, Мир Хасим Усманов та әйтә. Һәм аның иҗтимагый эшчәнлеге дә, ул алар турында лирик сөйләрбез. Менә кем ул дигәндә искә төште миңа Нәкыяга Исәнбәтнең җавабы. Бер заманда Тукай клубында булса кирәк, Нәкыяга Исәнбәткә кемдер сорау бирде. Нәкыяга, менә сез драматургта, сез шагыйрьдә, сез фольклорчыда, сез галимдә, сез үзегезне кем дип саныйсыз дигәч, ул бераз уйлап торды да, мин үземне мәгърифәтче дип саныйм диде. Чыннан мәгърифәткә бөтен силәсе менә бу әйткән атамаларның. Мин менә бу урында Нәкыя Исәнбәтнең сүзләрен кабатлап, чыннан да Тәүфик Айди ул чын мәгърәсендә милләт кайгысын кайгырткан мәгърифәтче дип әйтер идем. Аның бит әдәбиятка юлы белүемчә бик катлаулы, урау дип әйтәбез инде без аны, ул кем генә булып эшләми. Андый язучыларыбыз безнең күп түгел дип әйтергә кирәк. Менә хәзерге заман белән күзлегеннән караганда яшьләрне без язучыларны мәктәп эскәмиясеннән эзләргә тырышабыз. Аларны сөенәбез. Менә бу тормыш тәҗрибәсе һәм менә мәктәп эскәмиясе. Bu vaqt үзгәрү белән таләпләр үзгәрүме, әллә шулай була тиешме ул, Разил абый? Төрле әдип төрле шәкиллә инде әдәбиятка. Бар әдәбиятка әдәбияттан килгән язучылар. Менә нәкъ сез әйткәнчә әдәбиятка тормыштан килгән язучылар. Әйне тагында байрагы әдәбияттан да алып күңеленә инде әдәбиятны да яхшы белеп, әдәбиятның тарихын, кулъязма чорыннан алып бүгенге чорга кадәр тарихын белеп, өйрәнеп, аннан тәҗрибә туплап һәм шулай тормыш тәҗрибәсен үтеп бай биография белән килгән язучы минемчә инде иң күренекле язучы булып җитешә торгандыр инде. Язучы булыр өчен иң беренче рәттә нәрсә кирәк? Билгеле Ходай Тәгалә биргән талант кирәк, аннан хезмәт кирәк, аннан соң язмыш биография кирәк. Әгәр дә язучының биографиясе бай түгел икән, әгәр дә ул үзенең язмышы аша бик күп вакыйгаларны кичермәгән икән, ул шулай ук бик күп нәрсә яза алмый, һәм бик тә тирән яза алмый. Шандырып яза алмый, зур кулачлап яза алмый, тирәнгә дә үтеп кера алмый. Бу яктан караганда менә бу мин әйткән соңгы бәяләр Тәүфик Айдигә туры килә. Ул битендә әйтә башладым, аның биографиясендә ул бик зур тормыш сикәтеләрен узган шәхес, аның язмышы бик тә катлаулы иде. Разил абый, менә татар халкының бийеклеген бары тик сәяхәт нәмә жанры гына ача ала дип әйтә торган була язучы үзе. Менә сез әйттегез инде, аның чит илдәге татарлар турындагы язмалары мин әле хәтерлим, үз вакытта Америка ачып шаккатып укыганыбызны. Менә бу бүген бу жанрга мөнәсәбәт, ул вакыттагы әһәмияте турында әйтсәгез иде, менә бу
Шуннан да сіз аны атап кеттіңіз енді. Сәяхәтнәмә жанры бұрынғы заманнарда булгандармы юктырмы, мин ансын ул хәтлек түгел әйтеп бетерә алмыйм. Ул хакта мин эзләп тә карадым, язмаларда андый чыганаклар таба алмадым. Әмма ләкин мин белгән чыганакларда иң миңа ошаган сәяхәтнәмә мәсәлән Ибн Фатланың Иделгә килүе, ислам дин алып килү. Менә ул шулай ук сәяхәтнәмә. Аннан Шихабетдин Мәрҗәнинең сәяхәтләре, аннан Фатих Кәриминең сәяхәтләре, Истанбул мәктүбләре һәм башкалар. Садри Максудиның Лондонга, Англиягә сәяхәтләре. Сәяхәтнәмә жанры бездә булган. Чынында сәяхәтнәмә татарга ни өчен бигрәк тә мөһим? Чөнки татар бөтен дөньяга сез әйтмешли сибелеп чәчелеп яши. Димәк, татарны белер өчен, аңлар өчен безгә бит Татарстандагы татарларны гына түгел, бөтен дөньядагы татарларны өйрәнергә кирәк, белергә кирәк. Алар каян килеп чыкканнар, ни өчен анда барып яши башлаганнар алар. Аларны нәрсә эшләгәннәр, татар халкына андагы тормыш ничек, гореф-гадәтләрне, йолаларны ничек саклаганнар. Гомумән татар анда ничек яши. Менә буларны белми торып, бөтен татар халкына, тулаем татар халкына бәя биреп булмый. Шуңа күрә сәяхәтнәмә жанры татарга бик тә кирәк. Моны инде Тәүфыйк әйдә белмичә әйтмәгәндер. Чөнки ул менә шушы сәяхәтнәмә жанрын янландырып җибәргән иң күренекле безнең әдипләребезнең берсе. Билгеле, аның романнары да бик тә кызыклы, аның Биҗра романы да, башка романнар да кызыклы, хикәяләр дә аның кызыклы, әмма ләкин сәяхәтнәмә сүзләре аның сәяхәт итеп кайтканнан соң язган әсәрләре аеруча кызыклы. Ул юлда очраганда мин редакциядә эшлим, ул редакциядә эшли, Казан утларында, мин ялкында. Ул әйтә иде, разил мин сиңа кирип чыгам әле. Мәйтәм, кирип чыга да, саубулаша чыга, бер син акча эшләр дип уйласам, аның кирип чыгуы 2-3 сәгать булыр, ким дигәндә. Чөнки ул шул хәтле кызык әңгәмәдәш иде һәм кызык әңгәмәдәш булыр өчен күп нәрсә белергә кирәк. Ул каядыр йөреп кайткан, сөйли, без авызларны ачып, менә син әйтмешчә тыңлап торабыз аны. Ул чөнки без белмәгән нәрсәләрне сөйли. Аның мәгълүматы искиткеч бай. Ул вакыттагы Румыниядагы, Төркиядәге, Япониядагы, Кытайдагы, Германиядагы татарлар турында безнең мәгълүматыбыз юк дәрәҗәдә иде. Ул барысын да белә һәм барысын да китаптан укып кына белми ул. Ул барып, йөреп, шул хәтле йөрмәсә кеше иде ул. Ул Советлар Берлегенең бөтен төбәкләрендә, татар яшәгән бөтен төбәкләрендә йөреп чыккандыр. Аннан соң Германиягә да барды, Төркиягә дә барды, Румыниягә да барды, Кипрга да барды, Гагаузиягә да барды, Молдовага да барды. Менә татар кайда яши, Тәүфыйк әйде шунда иде. Шуңа күрә аның сәяхәтнәмәләре бик тә шандыра, менә син әйтмешли. Ул чөнки үз күзләре белән күреп язган кеше. Татарда бит шундый сүз бар. Татар тотып карамыйча шамый. Ул инде тотып караган, күргән. Тотып карап, безгә килеп тудыру белән, Безгә дә шуны җиткергән. Разил абый, менә әдәбият галиме, тәнкыйтьче, язучы, һәр кайсыбыз тарафыннан мәгълүм Талгат Галиуллин 4 томлык сайланма әсәрләренең авторларының берсе, төзүчеләренең берсе булай әйткән. Тәүфыйк әйдинең төп максаты бөтен дөньяга таралган татарларны бергә җыю. Аларны төрки дөньяның аерылмас бер кавым итеп күрсәтү. Татарның бөек шәхесләрен данлау. 60-80 елларда Казанда бүгенге ситуация иде. Төрле татар теле кысылган булды. Бер генә татар мәктәбендә эшләде. Шул ук вакытта Тәүфыйк татарның күтәреләчәгенә ышанып яшәде. Ул велосипедына утырып, Мари, Мордва, Пенза якларына татарлар белән аралашу өчен чыгып китә иде. Сумкасында һәр вакыт татарча газета, журналлар һәм квитанциялар йөртте. Шулай итеп, каягына барса да кешеләрне татарча басмаларга яздырды. Менә Тәүфыйк абый велосипедка утырып җиргән, чыккан. Шуннан Рафик абый Юнусовны беләсез инде, заманында журналист, публицист, шулай ук җәяүләп, Идел буйлап чыккан. Үзегез нискә төшерегез Әфганстанга барып повесть язуыгызны. Булар бу формат бүгенге күзлектән караганда ничек бәя бирәсез? Билгеле, ул бердән-бер чара түгел. Әмма ләкин бу бик бөтенле чара. Әдәби әсәр языр өчен әлегә баягы үз күзем белән күрергә кирәк, күңелне аша үткәрергә кирәк. Үзем турында сөйләү инде бик урынлы түгел. Бу рәттән әйтүгә сезгә. Әмма ләкин әгәр дә мин Әфганстанга бармаган булсам, анда хәлләр ничек итеп шигырьгә, җырга яисә хикәягә очарга күчерә алар иде. Аның кадәр уйлап чыгарып булмый. Юк, аны уйлап чыгарып булмый, берничек дә уйлап чыгарып булмый. Һәм Тәүфыйк әйдә шуңа күрә уйлап чыгару юлы белән бармады, китаплардан укып кына мәгълүмат тупламады. Ул барып үз күзләре белән күреп, андагы кешеләр белән аралашып, очерк жанрына, сәяхәтнәмә жанрына күчерде. Шуңа күрә әйткәнемчә, инде кабатлап әйтәм, аның әсәрләре бик тә уңышлы. Тагын бер нәрсә бар. Ул мәсәлән гагаузлар турында яза, молдаваннар турында да яза, эстоннар турында да яза. Әмма ләкин ул алар турында гына язмый. Ул алар турында язганда сүз арасына, җөмлә арасына үзебезне дә кыстырып куя. Безнең күзлектән. Алар шулай, без булай. Алар шулай, без булай. Язмышларның уртаклыгы турында да ул, аерымлыклары
үзенчәлекләре турында да яза. Менә шушай икесен бергә кушып, чагыштырып, бер-берсеннән үреп алып бару, аны шул кадәр кызыклы итә аның әсәрләрен. Аны ул әсәр инде андагы халыклар өчен кызыклы, һәм безнең мондагы халык өчен дә кызыклы. Менә ул аның бик тә үтемле чарасы, ул бер кайда кабатлаганын күрмәдем мин андый язмаларның. Ул һәр вакыт икесен бергә үреп алып бара. Андан соң велосипедка утырып чыгып китә дигәннән, ул инде Россиянең ул вакытта Советлар Берлегенең кайсы гына өлкәләрендә булмагандыр. Аның мәгълүматы шул кадәр күп иде. Мәсәлән, кайсы өлкәдә ничә татар китапханәсе бар, ничә татар мәктәбе бар, ничә татар мәдәният йорты бар. Анда күпме халык җырый, китапханәләрендә күпме китап бар, аларда күпме газета, журналлар языла. Бөтенесе буенча аның мәгълүматлары бар иде. Без статистика идарәсеннән алмаган мәгълүматны оннан ала идек. Чөнки анда бөтен нәрсә бар. Каян уланы өйрәнеп бетергәндер, каян җыеп бетергәндер, без шакката идек. Аннан соң, менә сез әйттегез, кыскача гына әйтеп. Ләкин ул бөтен кеше белән дә алай сөйләшмәгән бит. Менә әйтүләренә караганда, ул теге күп белмәгән кешеләрне яки белмәгән кешеләрдән читләшергә тырышкан, үзенең белгәнлеген сиздерергә тырышкан. Менә шуңа күрә аны сәер сымак кеше дип әйтәләр. Менә бу яктан чыгып әйткәндә сезнең. Ул гади кеше түгел иде. Гади кеше түгел иде. Шактый катлаулы кеше иде. Аннары ул үз сүзен бик артык бирми дә иде. Ул бәхәсләшергә ярата иде, әмма ләкин нигездә ул үз фикерендә кала иде. Ни өчен? Чөнки аның иманы камил иде. Ул инде ышанган иде үзенең нәрсәсе эшләячәгенә, кая таба барганына. Ул максатын белгән, бик ачык үзенә максат куйган иде. Менә без җыен фондында аңа багышлап шәхесләребез сериясендә китап чыгардык. Монда татарның атаклы шәхесләре аңа багышлап үзләренең истәлекләрен язалар, аңа бәя бирәләр. Монда аның әсәрләреннән дә җекләр бар. Һәм ул китапны ачканда Тәүфыйк Айдинның мондай сүзләрен без куйган идек. Иң мөхәддәс, мәгънәле яшәлә торган гомер тарихи ватанда узганы. Иң зур мактауга лаек хезмәт туган халкыңа багышланганы. Чыннан да ул гомере буена менә шушы үзенең шушы сүзләрендә торлыклы булып калды. Ул һәр вакытта үзенең ватаны дип Татарстанны санады, кайда да гына яшәсә дә, монда кайтып егылды, монда кайтып эшләде. Монда хезмәт итте, һәм аның бөтен кылган гамәлләре милләткә хезмәт итү. Нәинде генә әсәрне алсаң да, кечкенә генә хикәя, ул юл язмамы, ул повестьме, роман, бөтенесенең үзәгендә милләт язмышы. Аның иң кайгырган кайгысы, иң зур борчуы шул милләт кайгысы, милләт борчуы иде. Менә бу нәрсә аны инде безнең татар халкының иң күренекле шәхесләренең берсе итә торгандыр да. Без әле аңа тиешенчә бәясен биреп бетерә алганыбыз юк безнең. Чөнки аны аңлар өчен аны бик ныклап өйрәнергә кирәк. Моңа кадәр мин аны әле ныклап өйрәнелгән шәхес әдип дип санамыйм. Менә аның турында әйткәнемчә, инде без китап чыгардык, аның 4 томлыгы да чыкты. Аннан соң аңа кадәр инде ул үзе исән вакытта 11 томлыгын чыгарган иде шәхси бер нәшриятта. Бу әсәрләрне безнең галимнәребез, аспирантларыбыз, яшь галимнәребез өйрәнерләр дип уйлыйм киләчәктә. Кандидатлык диссертацияләрдә язарлар, фәнни хезмәтләрдә язарлар. Ул гади түгел, гади кеше түгел дип башладым мин. Әңгәмәдә ул бер кашында әгәр дә үзе дәрәҗәсендә булмаса да, күпме дәрәҗәдә үзенчәрәк уйлый торган кеше булмаса, фикердәш булмаса, ул сөйләшеп тә тормый. Ачылмыйды, сөйләшмейдер. Ул җумулалар. Һәм ул бик Bunlar tağın bir sıfatı iste kalgan. Ol bir kaçında aşıqmıydı. Aytam bit, kirip çıgam deyip 2 saat yaşayıp oturgan durumda aytdım men. Ol aşıq bir ekringine, iplep gine bir uyup yavgan, oturup yavgan yangır bola bit. Mena şunu şekilli singdirip engem alıp baradır. Jinler turukluyan kişiler. Şunu uzaklap singdirip engem alıp baraydı. Hem men şaqqatam bir qayda aşıqmagan şekilli ol, ama şu kadar eser icad etken. İcadı şu kadar 11 tomluğu çıktı. Onun turda kitaplar çıktı. Onun turda köp makaleler çıktı. Ama makaleler çıkkanda men özümüzge de, özümüzün galimlerimizge, ediplerimizge de biraz gala niştib aytım men. Upka dese, upka tugulinde özelekkene tarkit sözüm var degan şekilde. Mene onun turda eserlerini okuyum men. Köbisi ol vafat bulgandan soň çıkkanlar. Biz onu isen vaqtında kadar bitirmedik. Biz ona beye berip bitirmedik. Çünkü onda beye berip bitirip şimdi onu bastırı, ona için beyanı berip o beyelerini matbuata çıkarı mümkün değil. Onun ortasından her vakitte kontrol var idi, gözeti var idi, türlü uyuşmalar tarafından. Mine o kitapta biz oturda var da KGB yetakçisi o vaxtlar Beşir'in partiyanın birinci sekreterini yazgan hatı da var, kitapta var. O aşıqtan açıq yazar, biraz kısaltılgan indi ol. Neçe gitip onu gözetüler turunda, ona
аңа бәя бирүләр турында, ләкин бу куркынычсызлык комитеты кешесе булса да, җитәкчесе булса да, Тәүфыйк әйгә бик тә ихтирам белән яза, хөрмәт белән яза. Бер дә аннан көлмәй, мыскыл итмәй, рәнҗетмәй. Белемле тирән шикелле белгән ул да, Ул да белемле, ул аңлаган Тәүфыйк әйдәне аңлап язган, аны кимсетеп аска куеп язмаган. Әмма ләкин әле аңа бәя бирәсе көннәребез алда дип белим мин. Разил абый менә милләт яшерен батырын түгел, милләт кайгысы белән яшәгән кайбер шәхесләребезнең үзләренең гаиләләре читтә калар шикеллеме? Менә мин ул яктан Тәүфыйк абый үзенең гаиләсендә бер рәттән алып барган милләт кайгысы кайгырткан да дип уйлыйм. Чөнки менә бер истәлекләрнең берсендә ул Айнур бай яза. Минем идея татар русча сөйләшә башлаганымны сизгәч, әти ди йөз бит татарча китап укымыйча урамга чыгармый торган иде. Bu яктан караганда аны бит сез беләсез, Айнур безнең чәчәк кеше булды, зур кеше булды хәзер име. Венчур фондын җитәкли. Димәк, татар телен белеп тә рус телен бер рәттән кеше булып була дигән ул вакытта аңлаган дигән сүз име? Шунда да ул Тәүфыйк бик әйттем бит ул бик эзлекле кеше иде. Ул үзенең нәрсә эшләргә тиешлегене яхшы белә иде, максатын ачык аңлый иде. Ул бу моны иҗатына гына түгел, үзенең гаиләсенә дә, үзенең киләчәк бурына да салып калдырды. Менә Айнур чыннан да шул хатын матур дип татарча яшә, милли җанлы кеше, әйткәнегезчә инде җитәкче шунысына. Әгәр дә Тәүфыйк әйди һәм әнисе инде Айнурның әнисе аңа шундай тәрбия бирмәгән булсалар, белмим, Айнур кем булган булыр иде икән. Билгеле югалып калмаган булыр иде, ул башлы җегет, акыллы җегет, әмма ләкин бу дәрәҗәдә халык арасында зур хөрмәткә ия булмас иде. Чөнки бу мөмкиндә Айнурны җитәкчелек кенә түгел, үзе эшләгән урындагыларга түгел, гомумән безнең халкыбызда затлы, зыялы кешеләр бик тә хөрмәт итәләр. Ул яшәннән дә ул милли җанлы кеше. Аннары бу әтисенең әсәрләрен дөньяга чыгаруда аның урыны, аның өлеше бик зур. Менә бу 4 томлыкны чыгарганда да ул башлап йөрүчеләрнең берсе булды. Башка китапларны, башка басуларны чыгарганда да ул һәр вакытта алгы рәтләрдә бара. Менә мин биографиясын инде шактый яхшы беләм Тәүфыйкның. Мен бер көнне фотоларын карап утырдым. Фотолары белән ул, улы белән, кая гына барса да улы белән. Мәскәүдә дә, Кремльдә улы белән, ул ял итәргә барса да көньякларга улы белән, тигендә дә улы белән, монда да улы белән. Ул тәрбия шушы инде ул. Билгеле, ул бит бала кеше ничек тәрбияләнә? Әтисенә үрнәк ала. Шулай әтисенә үрнәк ала, әтисе белән йөргән, әтисе белән аралашкан, әтисенең нәрсә уйлаган, аңлаган, әтисе мәҗбүр итсә дә укыган, үзенең балаларына биргән олы хезмәтен дә һичшиксез без бәйләргә тиешбез. Разил абый, менә бүгенге күзлектән, бүген исән булса, ул менә шу вазгыятькә, бүгенге тормышка нинди мөнәсәбәт белдергән булыр дип уйлыйсыз? Бүген дә проблемалар күп. Ул проблемалар бит мәңгелек проблема, милли проблема, ул мәңгелек проблема. Бәхет ул беркайчан да бүген тулайым була ала торган бәхет түгел. Шатлык була ала, сөенеч була. Мин һәр вакыт әйтә торган сүзем бар. Бәхет ул оҗмак шикелле, ул алда. Алда. Милләтнең дә бәхете нәкъ шулай алда ул. Бүгенгә без ниндидер уңышларга ирешергә мөмкин, ниндидер яхшы эшләр эшләргә мөмкин, әмма ләкин булар сөенечләр, шатлыклар гына. Милләтнең якты киләчәге, минчә, алда дип без шуңа ышанып, алда дип алдамыйча гына без шуңа ышанып яшәргә тиешбез һәм шуңа таба әкрен барырга тиешбез. Билгеле, бу пессимизмга бирелмичә генә. Ул да шулай әйткән бит, хәтерем ялгышмаса. Бер кайчан да бетәбез дип яшәргә ярамый. Һәр вакытта да яшибез дип яшәргә тиеш. Һәм Тәүфыйк әйдинең дә фикере, төп фикере шулай иде. Милләтебез яши, аның киләчәге бар. Менә без аның киләчәген матур итү өчен, аны яшәтү өчен, аның нигезен ныгыту өчен барыбыз да кулдан килгәнчә эшләргә тиеш. Менә аның максаты шул. Амин, шулай булсын. Разил абый, вакыт тауып студияга килгән өчен бик зур рәхмәт. Бүген Тәүфыйк әйди турында сөйләгән сүзләребез рухына дога булып ирешсен иде. Амин, шулай булсын. Бу дөньяда һәр адәм баласы да үз вазифасы, миссиясе белән туа дибез. Үзебездән соң килгәннәр хәтерендә матур хатирәләрне калдырырлык итеп яшәргә язсын дигән теләктә сезнең белән бүгенгә саубуллашам. Исәнлектә күрешик.